Хәерле кич, кадерле дуслар, сезнең белән мин Илназ Гарипов һәм Шоу Без тапшыруы. Бүген бездә кунакта интернет челтәре ярдәмендә йолдыз булган Чиләбедән килгән кунагыбыз Оксана Ильюп. Әйдәгез, алар янына үтик. Инде хәерле кич, кадерле дусларым. Инде белмәгән э, телевизор караучылар белән таныштырып китик. Чиләбе кунагы Оксана Ильюп. Һәм инде үзебезнең Башкортстаннан килгән, хәзер инде Казанда яшәп ятучы виртуоз гитарист, җырчы Альберт Исмаил. Ничек хәлләрегез, дуслар? Нинди кәефләр белән эшләп ятасыз? Хәлләр Аллага шөкер, кәефләр дә бик күтәренке. Рәхмәт бик зур Илназ. Дуслар, мин тәкъдим итәм болай эшләргә. Бу шоу-без тапшыру бүтән шоу-без тапшыруына ошамасын өчен, әйдәгез әле башлап җибәрик сезнең иҗат җимешегездән. Җырдан башлап җибәрик әле. Үлеп сиңа гашыйк идем, ә син мине сөймәдең. Таж яфрагы өзеп йөрим диеп чәчәкләр эзләдем. Шул чәчәкләр гаеплеме? Син мине яратмагач, нигә өздең чәчкәләрне? Син янымда булмагач, шул чәчәкләр гаеплеме? Син мине яратмагач, нигә өздең чәчкәләрне? Син янымда булмагач. Тапшыруыбызны башлап та җибәрәбез. Э, инде бу шоу без тапшыруыннан нәрсәсе белән аерыла дисәгез, э, без компьютер ярдәмендә э, куядыр идек менә мондай фонга музыка. Ә бу музыканы бу тапшыруда башкарачак Альберт Исмаил һәм тере тавыш булачак бүген. Инде Оксана, менә сиңа да күчәргә вакыт җиткәндер. Нинди җилләр ташлады сине безнең Татарстан, гомумән Казан якларына? Исәнмесез, кадерле телевизор караучылар. Э, мин эш буенча бөтен дөнья татар конгрессына килгән идем. Шул форсат белән кулланып, менә э, дустым Альберт Станян белән э, яңа җыр яздырырга булдык. Яңа җыр инде бу ялгышмасам, менә тамашачыларга әйтеп китәсем килә, әле күптән генә күптән түгел генә чыкты Оксананың яңа җыентыгы, альбомы. Инде бу альбом турында без соңрак сөйләшеп китербез. Э, инде сез инде бу альбомнан соң, димәк, яңа җыр эшли башладыгыз, шулай бит? Ие, әлбәттә, тукталып тормыйбыз. Яңа җырлар бик күп. Э, аларны язырга кирәк, ишетергә кирәк, чыгарга кирәк. Гомумән, Оксана белән якыннанрак таныштырып китәсе килә. Э, менә бүтән йолдызлардан, бүтән сәнгать эшчеләреннән аермалы буларак, син бик нык аерылып торасың алардан. Беләсеңме нәрсә белән? Нәрсә белән? Оксана камераны куеп, үзе гитарада уйнап, матур итеп җырлап, э, аны э, YouTube битенә куя. Шулай бит? Шулай, Илназ. Э, һәм менә бу язмалар меңләгән, меңләгән караулар җыя. Просмотрлар дип әйтик инде русча. Төгәлрәк әйткәндә, 2 2 миллион ярымнан артты. Беренче язмаңны кайчан төшергән идең һәм ул нинди җырга багышланган иде? Беренче язмам э, төгәл әйткәндә 15 февраль 2009 елда язылган иде. Ие. Ул э, Илназ Филинның җыры иде, Эрет мине дигән. Шуннан башланып китте. Ә, син ул вакытта үзеңнең җырларыңны түгел, ә эстрадада булган күңелеңә ятышлы җырларын сайладың. Ие, дөрес, теге орысча әйткәндә инде. Кавер, кавер җырлар иде барысы. Кавер. Ие. Әллә ни сүзләр беләбез монда э, бу тапшырудан. Э, тагын кемнәрнең иҗатыннан алынды җырлар? Күпчелектә Ренат Рахматуллин, Наил Табанаков, э, хатын-кызларны алганда хатын-кызларны алганда белмим. Ир-атларның җырларын бугай ныграк яратам. Ә инде менә интернет битләрендә иң күп э, тавыш җыйган дип әйтик инде. Э, нинди видео язмаң торам һәм аның тавышы күпме булды инде хәзерге көндә? Ул Чакыр гына мине дигән Ренат Рахматуллинның җыры. Ул соңгы караганда 200 э, меңнән күп иде. Хәзер күп микән, хәтерләмим караганда. 200 меңнән? Ие. Инде менә Ренат Рахматуллинның популяр булу сере дә ачыкланды безнең шоу-без тапшыруында. Чакыр гына мине, чыгам зур юлларга. Сиңа булган хисләрне салам шушы җырларга, салам шушы җырларга. Чакыр гына мине, чыгам зур юлларга. Сиңа булган хисләрне салам шушы җырларга, салам шушы җырларга. Э, син бит инде бик популяр бу инде беркемгә дә сер түгел. Э, гомумән, егетләр күп язадыр инде. Нәрсәләр язалар? Менә кечкенә кечкенә генә шундый сорау сиңа. Ну, популяр дип, популярдыр, э, язалар күпләре анда. Син бит йолдыз дип беләсең, мин йолдыз эмәс идем үземне. Мин һаман да шул ук гади авыл кызы. Ә язалар, э, матур җырлыйсың дип, күпчелекләр чакыралар үзләренең шәһәрләренә, авылларына. Оксана, туктап кына тор, менә Альбертның гомумән уйнавын озатады. Димәк, аның акчасы беткән, әзрәк акча салып, без әзрәк фоновый көйне алга таба дәвам итик. Менә сиңа карап-карап торам да, э, бик гади кыз шикелле син миңа күренәсең. Бу дөрестән дә шулаймы? Әллә инде берәр э, э, менә бу телевидение каршында, камералар каршында уйналган бер битлек кенә түгелме? Юк инде, мин гел шундый идем һәм киләчәктә дә киләчәктә дә үзгәрмәчәкмен. Амин, шулай булсын. Инде мин нәрсә әйтәм? Менә хәзер мин тәкъдим итәм сиңа, Альберт, бик зур рәхмәт, мен сиңа тагын бер тиен. Безгә гитара кирәк иде, 2 минутка гына. Оксана, мин тәкъдим итәм, хәзер синең бер җырыңны үзең уйнап безгә иш ишеттерергә. Сиңа барыр юллар, әгәр мине Күмелепләр калса буранда Килмәс бу дип көтми калма берүк Онытма син минем турында Килмәс бу дип көтми калма берүк Онытма син минем турында Киләм диеп соңга калсам әгәр Син көт мине тагын чакына Сиз җылымны ераклардан мине Күңелем сиңа таба талпына Сиз җылымны ераклардан мине Күңелем сиңа таба талпына Тапшыруыбызны алга таба дәвам итәбез. Инде Оксана, синең гомумән тормыш юлыңа күчәргә дә вакыт җиткәндер. Телевизор караучыларны менә кызыксындыра, кая син тудың, кая үстең, гомумән э, син эстрада яңа кеше, э, сюрприз кеше дип әйтәсе килә. Менә шуның турында әзрәк кенә сөйләп кит әле. Мин Башкортстанда туып үстем, Салават районы, Лаклы авылында. 15 э, яшькә хәтле мин анда яшәдем. Э, мәктәпне тәмамладым. Аннары соң э, Чиләбегә күчеп киттем. Нигә Чиләбегә дип сорыйлар бик күп кеше. Э, җавабы бик гади, чөнки анда минем әни яши иде. Ягъни мине әнинең әтисе белән әнисе карап үстерде. Әби белән бабай була инде. Мин әни янына яшәргә киттем. Шунда Укырга кердем. Нинди уку йортын тәмамладың? Беренчесе ул Челябинский машиностроительный техникум иде. Анда мин бухгалтер булып тәмамладым инде. Икенчесе Академия труда и социальных отношений. Анда мин икътисадчы инде, экономист. Гомумән, белемен сәнгать белән бәйле түгел. Менә ничек син кереп китергә булдың сәнгатькә? Ну, мин балачактан бирле теге йөри идем инде ниләргә, түгәрәкләргә дип әйтим, анда җырлый идек, бии идек инде. Бу җырларны, биюләрне оныткан булмады. Әмма ләкин теге еракка киткәч, безнең Чиләбе шәһәре күпчелектә барыбер урыс шәһәре бит инде. Шуның өчен җырлауны, биюне туктатмадым инде. Шулай кереп кителде. Менә күп кенә язмаларың интернет битләрендә йөри һәм инде менә шуның нәтиҗәсендә сез альбомга кадәр барып җиттек, җыентыкка кадәр барып җиттек. Менә ул җыентыкта гомумән кем иҗат иткән җырлар, үзең дә җырлар иҗат итәсеңме? Ну, альбомда үзем иҗат иткән җырлар инде барысы да. Барысы ике җырдан башка. Барысы да. Барысы да ике җырдан башка. Но берсен көе бер абый язган инде, сүзләре минеке, икенчесе сүзләре минеке, ә көен Альберт Исмаил иҗади дустым язган инде. Гомумән, альбом чыгаруга мине этәүче, өндәүче ул Альберт булды. Вот. Үзебезнең тапшыруда Альберт сине дә күрергә без бик шатбыз. Инде Оксананы күптәннән беләсеңме? Оксана белән танышуга инде якынча 2 ел булды. Былтыр без Казанда беренче тапкыр очраштык. Оксананың иҗаты һәм аның YouTube'та шулай матур җырлавы миңа бик ошый. Һәм мин гомумән шундый менә татар яшьләре арасында төрле музыкаль юнәлештә булган җырларны күтәрергә тырышам, һәрвакыт тырыштым да һәм шулай танышып киттек, якынлашып киттек һәм мин әйтәм, Оксана, сиңа бит инде хотя бы җырларыңны чыгарырга кирәк, синең фанатларың күп, аның чыннан да фанатлары, тыңлаучылары, җанатарлары бик күп. Кая гына барма, бөтен җирдә аның танышлары, фанатлары бар. Инде бу диск күптәннән инде чыгарга тиеш дип уйлыйм. Инде шушы альбом белән дә тамашачыларыбызны таныштырып китик. Менә шундый бик күркәм генә, бик матур гына альбом, заманча альбом, заманча тышлыкта эшләнгән. Гитара тотып төшкән Оксана шушы альбомда. Инде нәрсә дип әйтәсем килә? Сәүдә нокталарыннан сорагыз. Бу сезгә генә булды кечкенә генә реклама. Кассага 500 сум акчагызны кертеп бирерсез. Менә Оксана, син бит инде менә күп вакытлар кеше җырларын, бүтән артистларның җырларын җырладың. Менә үзеңнең җырыңны кайчан иҗат итә башладың? Гомумән, кирәк дип иҗат итә башладың, әллә инде менә күңелеңә җыр килеп иҗат иттеңме? Бу бик провокационный сорау булды. Но бердән, әлбәттә, инде мин күптән уйлый идем, кирәк дип, чөнки күп фикерләр дә бар иде, күп кешеләр дә әйтә инде, кайчан үзең яза башлыйсың инде. Ә мин гел әйтә идем, мин яза белмим дип, миңа көй язырга сәләт бирелмәгән дип. Шигырьләрне мин 10 яшьтән язсам, ә көй мин яза белүемне белми идем үземнең. 2012 елда җәен шулай килеп чыкты инде. Күңелем тулган булгандыр инде чынлап та, шалтырат инде дигән җырым чыкты. Бу кемгәдер дә булса багышланган җырмы, әллә инде син телефон кырында утырып, шалтыратам инде бу юкмы дип көтеп утырганнан килеп чыккан җырмы? Тормыш иптәшем командировкага киткән иде. Ардан шалтырату көтеп алу бик авыр, бик кыен, шалтыратмый беркайчан да. Шуның өчен шул форсаттан язылгандыр. Синең назлы тавышыңнан минем очасым килә. Назга сусаган йөрәгем шашып-шашынып тибә. Бер сәбәбен тап инде, телефоның ал инде. Шалтыратып җанкаем, миңа хәбәр сал инде, берәр хәбәр сал инде. Шалтыратып җаныкаем, миңа хәбәр сал инде, берәр хәбәр сал инде. Бер сәбәбен тап инде, телефоным ал инде. Шалтыратып җаныкаем, миңа хәбәр сал инде, берәр хәбәр сал инде. Тамашачыларның күп кенә сораулары тугандыр. Менә бу сораулар бәлки менә былайрак яңгырыйдыр. Оксана үзе өчен генә җырлый микән? Әллә инде э, каядыр чыгышлар ясый микән, каядыр концертлары була микән? Гомумән без аны кайда кайда күрә алабыз дигән сораулар бар. Э, Оксана, менә бу сорауга җавап биреп китсәң иде. Чакыргалыйлар инде. Э, былтыр менә Уфада, Чаллыда булдым. Э, аннары быел Салаватта булырга туры килде. Аннары э, кечкенә генә авыллар бар, анда Чиләбе өлкәсендә. Э, һәм башкалар, һәм башкалар. Хәзер хәзер хәтерләп бетә алмыйм барысын да. Чыгышлар күп. Юк, күп түгел, булгалый. Димәк, чын иҗат кешесе кебек син инде концертларга гына, чыгышларына кайтып калмыйсың, ә үзең өчен үзең җырларга да яратасың. Менә камера каршында. Ие, әлбәттә, мин әлеге көндә дә чыгышлар кайда барсам да, кайда булсам да барыбер кайтып, үзем җырларны иҗат итеп, шулай ук интернетка, ютубка салам җырларны. Әле дә менә камераны куеп. Ие. Менә бер кызык кына сорау бирәсе килә. Кеше караганда белми кем камера артында торганын. Менә шул серне без шоу-без программасында ачык әле. Син аны үзең башта куеп, дөрес төшерә микән, дөрес төшерми микән дип әйтәсеңме? Әллә инде кемне кемгә кемнәндер сорап, менә мине төшерегез әле дип шулайрак була процесс ничек була? Ну, процесс төрлечә була инде. Кайчак үземә төшерә килә, кирәк, кирәк була бер көндә булмаганда янәштә. Ул очракта инде берничә дубль, анда ялкып бетәм инде, йөгереп йөреп теге матур микән юк микән. Ә, кайчак әни килгәндә шул әни булган була, э, сеңелкәш, энекәш төшерә. Анда, әлбәттә, җиңелрәк инде, чөнки э, камера артында берәрсе торып елмаеп торса, елмаясы килеп тора. Шул теге энергетика шундый обмен була инде. Шуның өчен шундый хәлләр. Беркем булмаганда мәчесе ярдәм итә. Шундый мәчеләр исән булсын. Амин. Мәчеләрнең энергетикасы шәп, ник көләсең син? Менә, Альберт, сиңа тукталганбыз икән инде, гомумән, э, Кызык шәхес бездә кунакта. Әйе. Э, юк, мин сине әйтәм әле. Аның э, аны аны э, ул безнең гомумән тапшыруның герое бүген. Кахраманша. Гомумән, менә минем каршымда утырган ике шәхеснең уртак яклары бик күп. Алар беренчедән икесе дә гитарист, икесе дә музыкант, икесе дә җыр язалар. Икесе дә Башкортстаннан. Икесе дә Башкортстаннан, әйе. Менә шундый гына сорау бирәсе кала. Э, без күрербез микән, кайчан да булса, э, шундый афиша, афишада бер якта тора Альберт Исмаил, икенче якта тора Оксана Илюп һәм аларның уртак концертлары булачак микән? Вау! Бу бик яхшы фикер. Син күргәч, мин дә 500 сум. 500 сум билет хакы, әйе. Э, мондый афишаны күрәсем килә. Синең күрәсең киләме монда? Әлбәттә, бик нык. Бу афишага беренче адым итеп безнең менә уртак җырыбыз бар шушы дискта, 13 җыр. Ул Кайларда дип атала. Э, дискка килгәндә, гомумән миндә шундый информация бар. Бу диск гомумән Татарстанда гына түгел, татар илендә генә түгел, ә гомумән э, чит илдә Европага да э, ихтыяҗ бар икән дип. Бу дөрес мәгълүматмы минем? Миндә. Әйе, бу кызык тарих инде. Бер Франциядә яшәгән кеше, ул татарча да, урысча да белми, инглизчә дә шунда чак кына белә инде, инглизчә яза үзе. Француз никтер минем иҗатымны ярата. Шуннан ни диск заказать итте, мин аңа почта аша җибәрдем. Һәм күптән түгел менә Америкада да минем тыңлаучылар бар икән белеп калдым. Дисклар анда да китте. Иркәләп кенә син, кояшым диясем, һәм шулай йөземне син әсир итәсең. Мин янам утларда, сер бирмим, шаяртам, ә үзем өзелеп яратам, яратам, кояшым, нишләттем, мин сине уйлыймын, матурым, мин сиңа сокланам. Матур гына Оксана җырларын тыңлап утырабыз. Менә видеоны карап утырганда мин нәрсәгә игътибар иттем? Гомумән, менә бу гомумән видео гына түгел, ә ниндидер бер шундый урысча әйтсәк, комбинированный бер проект. Анда чыга сүзләре дә, анда чыга Оксана Ильюпның бүтән клипларына ссылкалары, сылтамалары, инде татарча әйтсәк, име? Һәм чыга сүзләре, татарча тәрҗемәсе. Бу бөтенесе синең эшме? Әйе, бу барысы минем эш. Нигә алай эшләргә булдым дисәгез, миңа бик күп хатлар килә. Минем тыңлаучылар арасында татарлар гына түгел, урыслар да бик күп. Алар телне белмиләр, аңлыйсылары килә нәрсә турында икәнен. Шуның өчен мин теге арып бетә торган инде мин һәрберсенә тәрҗемәсен җибәреп. Шуның өчен шундый бер көнне фикер туды, җырга шунда ук тәрҗемәсен языйм әле дип. Шуның өчен һәрбер үзем иҗат иткән җырның тәрҗемәсе хәзер YouTube'та бар. Бу бит инде подстрочный перевод, шулай бит инде, художественный түгел. Ә бармы менә шундый бер матур җырларлык иттереп русча тәрҗемәләре? Әйе, интернет Рифмага салынган. Рифмага салынган интернет аша таныш менә Фаил абый Нурдинов минем шигырьләрне урысчага тәрҗемә итә. Бик матур, чынбарда җырларлык иттереп инде. Менә шул текстларны алып урысча да җырлап караганың бармы? Ну, үзем өчен генә җырлап караган бар, ә интернетка салган юк. Әмма ләкин берәрне җырларга кирәк дип ниятлим. Алга таба. Алла бирсә. Шоу-биз программасын алга таба дәвам итеп, нәрсә сорыйсың килә? Буш менә буш вакытларың бармы? Гомумән, булса, буш вакытларың нәрсәгә үткәрәсең? Буш вакытларымда мин кул эшләре белән булам. Handmade дип атала инде. Нәрсә дип атала? Handmade. Handmade дип атала. Handmade. Илназ. Аның бер төре бар инде, скраб букинг дип аталган. Ягъни мин открыткалар эшлим һәм күпчелектә бик модада булган хәзер паспорт тышлыклары эшлим. Менә үземә шундыйны эшләгән идем бер ел элек. Мин бу скраббукинг белән шөгыльләнгәнгә бер ел үтте. Һәм хәзерге көндә шул паспортларына заказлар бик күп. Арып талып кичләрен булдырырга тырышам инде. Менә нәрсә күбрәк акча китерәме, җырмы, әллә инде паспорт эшләреме? Скраббукинг күбрәк акча. Скраббукинг. Инде бу, кадерле дусларым, татарча гына әйтсәк, менә өйдә нинди чүбегез бар? Шуны матур итеп кисеп, берсен дә әрәм итмәгез, матур итеп ябыштырып, гомумән менә шулай файдалы итеп ясарга була икән менә шундый матур матур әйберләр. Менә бу паспорт минем кулга эләккәч, минем тикшереп карыйсы килде бер информацияне. Дөрестән дә, аның фамилиясе Ильюп микән? Күрсәтәм бары тик фамилиясе гына, аны чыннан да Ильюп. Шуңа күрә инде Ходай Тәгалә Оксана дөньяга килгәч, инде аның YouTube'та йолдыз булачагын Алланың күргән һәм Ильюп дигән фамилияне аңа бирергә булган. Ильюп, YouTube. Менә хәзер Альберт безгә матур матур гына шигырь сөйләп күрсәткән иде. Хәзер Альберт шул шигырьне матур итеп сөйләп күрсәт әле. Интернетка керде Ильюп, тулды аның белән YouTube. Бирмәм бар бер мөмкинчелек, күзләремә синең карарга. Бер генә мөмкинчелек бир миңа, аңларсың син шул чак барында. Җибәрмәмен сине бер кайда да, бирмәмен мин сине беркемгә. Бер генә мөмкинчелек бир миңа, булыр. Инде безнең утыра башланыбызга бер сәгать, бер сәгать матур итеп көлешеп, елмаешып, күркәм генә әңгәмә корып утырабыз. Шул вакытта бара, менә без куеп җибәрдек YouTube сайтыннан видеолар. Алар менә күп кенә утыруга карамастан, алар бетми дә бетми, яңасы да яңасы. Гомумән, алдагы планнар белән, киләчәккә булган ниндидер куелган планкалар белән таныштырып үтсәгез иде безне. Гомумән, татарга алдан уйлау килешми дип әйтәләр. Шуның өчен бу сүзләрне теге план димик, ә мәсәлән анда хыял. Хыял, мәсәлән, уйлар дип әйтик инде, теләкләр дип әйтик инде. Минем әлбәттә бик зур теләкләр бар, сольный концерт эшләргә. Соло концерты. Ие. Аннары, әлбәттә, төшерәсе килә берничә клип тагын. Аннары зур шәһәрләрдә буласым килә, анда Казанда бер тапкыр да чыгыш ясаганым юк әле. Шуның өчен уйлар, теләкләр менә шундый. Ә менә инде безне караучыга, караучы барлык телевизор караучыларга, баш, барлык менә синең иҗатыңа гашыйк кешеләргә теләкләреңне ишетеп китсәк, гомумән, алар шат булырлар бүген. Тормышта иң мөһим нәрсә ул мәхәббәт. Шуның өчен яратыгыз, сөеп, сөелеп яшәгез. Тапшыруыбыз кунагы Оксана Ильюп һәм Альберт Исмаилның матур җырлары белән тәмамлыйбыз тапшыруны. Сезнең белән булдым мин Илназ Гарипов һәм Шоу-биз тапшыруы. Кайларда бәгырем, кайларда Йөрдең гомерем буена Нигә сине мин күрмәгәнмен Син барлыгыңны белмәгәнмен. Нигә сине мин күрмәгәнмен? Син барлыгыңны белмәгәнмен. Кайларда, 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 йолдызларда мәллә айларда кала язгансың бит ятларга, сала язгансың бит утларга. Кала язгансың бит ятларга, сала язгансың бит утларга. Мин ерак илләрдә йөргәнмен, син барлыгыңны белмәгәнмен. Хәзер генә шуны аңладым, төн йокыларымны урладым. Хәзер генә шуны аңладым, төн йокыларымны урладым. Кайларда, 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 йолдызларда мәллә айларда кала язгансың бит ятларга, сала язгансың бит утларга. Кала язгансың бит ятларга, сала язгансың бит утларга. Шушы тапшыруны төшерергә ярдәмен күрсәткән Rockabilly Records тавыш яздыру студиясенә зур рәхмәтебезне белдерәбез.